MTV. Xayrlı kеш исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Татмус ТВ телеканалының төп хит парады музыкаль бейеклекне башларга вакыт. Бу атнада кайсы җырчының үскәрәк, ә кемнең аскарак төшүен сезгә мин Рамил Нуриев сөйләрмен. Тапшыруыбызның темасы селфи. Фотога төшүнең бу төре тормышыбызга ныклап килеп керде. Артистлар селфи төшергә яратамы? Хәзер барысын да ачыкларбыз. Киттек. Тапшырубыз кагыйдәләре буенча атна сайын без бер җырчы белән хушлашабыз. Бу атнада музыкаль бейеклектән эстрадабызның җырлы гаиләсе Зинирә һәм Ризат Рамазановлар чыгып кала. Җырчыларның бер пәп итеп үпкәннән клибын хит-парад кысаларында соңгы тапкыр карабыз. Тәмле шәй һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәп итеп үпкәннән Музыкаль бейеклек хит парадында сезне татар эстрадасының иң яхшы җырлары белән таныштыруны дәвам итәбез, дуслар, һәм бүгенге премьераны каршы алыйк. Игътибар экраннарга. Кем сезнең сөйгәнегез? Аллалымы, гөллалымы, тәрәзәңә пәрдәңә әрәм булырсың дип куркам әллә нинди бәнедәге. Тамшы тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшы тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Яратам. Киенсің қолың нечек тирләми Бұ көдәрлі чибәр болып Қоя үстіңі ширләми Вақ бұяуларға бұя Терезі ұрын-нұрын Ечек етіп бұйыштыры Қауышу пыланынарын Тамшы тамшыларға сықладам Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам Тамшы тамшыларға сықладам Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам Языгымның исемнәрен әухади Если любишь, приходи А не любишь, уходи Минем сөйіп жеккен атым туры белән Совраска Син согласна, мин согласна Ник йөрибез напрасно Тебя люблю, тамшыларга сыкладам, люблю тебя.
Хит-парадта TMTV Production төшергән әткәйемнең бәләкәй кызы клибы белән катнашучы Илмира Нагыймованың яңа селфиларын концерт көннәрендә күрә аласыз. Җырчы гадәттә селфины концертка барганда машинада һәм коллегалары белән сәхнә артында ясый. Өйдә булганда селфи төшеп утырмыйм. Минем моңа теләгем дә, вакытым да юк. Өйдә мин әни дип сөйләде Илмира. Ә хәзер җырчыны җырлатырга тәкъдим итәм. Илмира Нагыймова сезнең экраннарда. Хәтеремдә иркә сабый чагым, көчлеңнәреңне кочуым, синнән яклау эзләп килгәннәрем, бар дөньяга чыкса ачуым, бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Син үзеңдә сабый күңелле бит, чәчләреңә шаллар керсә дә, балам диеп татлы күчтәнәшең, йөртәсеңме һаман көсәңдә. Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Аз сүзле син, тик карашың җитә, җылы яратуың сөйләргә. Синең кызың зур тормышта хәзер, инде насыйп унык сөяргә. Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды.
Гомер үтә дип җырлаучы Ринат Рахматуллин соңгы арада селфины еш төшә башлаган. Моның сәбәбен җырчы үзе дә аңлата алмый. Үзеннән үзе шулай килеп чыга ди Ринат. Рахматуллин фикеренчә, селфи ясау һәм фотога төшү тормыштагы мизгелне гомерлеккә саклап куюның яхшы ысулы. Yerim uylanıp küpme sular akkan ikendi mini yazmış kayda yırtmadı tırmış yolların yüzü ütsen edip üte gımır üte tırmış yolun minde ütem ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütem Üte gımır üte Tırmış yolun minde ütem Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütem Bala şağım kaldı yaşlık üttü Bırılıp qarayım olar indi artta Yer yüzünde yaşayan her bir can İske düşüredir varsın bu hakta Üte gımır üte Tırmış yolun minde üte Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütten Tuktap tıralımay Ütkenimi Ütken yoluma Yıllar üte Ömürler kıskara Baldağısı barı Hıday kullanıda Üte gımır üte Tırmış yolun minde üte Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Üte gımır üte Tırmış yolun minde üte Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütten Рөстәм Асаев үзенең селфига еш төшмәвен һәм гомумән моны эшләргә яратмавын әйтте. Әмма иҗат кешесе булгач, селфига төшүне һөнәр таләп итә. Хатыным да, кызым Гөлназ да селфи төшеп, Инстаграмга куярга кушалар дип сөйләде җырчы. Рөстәм Асаев фикеренчә, фотога профессионал төшәргә тиеш. Шул очракта гына сезнең камил якларыгыз күренәчәк, начарлары яшереләчәк. TMTV Production төшергән 7 юл чатында клибын бергәләп карыйк.
Қалдым мен 7 ел шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым 7 қат янында 7 ят, саласың сен мені ялқынға. 7 ел шатында юғалдым, 7 ел шатында ойландым. 7 ел 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 ел шатында юғалдым, 7 ел шатында ойландым. 7 ел 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 ел 7 қат 7 ят, барында yok ise аңлар шақ. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шақ. 7 ел шатында юғалдым, 7 ел шатында ойландым. 7 ел 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. Şatında bir üzüm, sözüme yalganmay hiç sözüm. Yaratmayım, öttü deyip qabatlayım, ya Xuday canıma bir tüzüm. 7 yıl şatında yuğaldım, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen mиңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 yıl şatында юғалдым, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 yıl 7 qat sen миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. Азғына ақылым жуймадым. Я Xuday, жаныма бер түзім. Илдар Ахметов хит-парадта катнашучы башка егетләр кебек үк селфига сирәк төшә. Гомумән җырчы фотога төшәргә яратмый. Бу эшне кәефенә карап кына башкарам. Синең өчен барысына да әзер дип моңланучы җырчы музыкаль бейеклектә үз урынын тапты. Сүзне Илдар Ахметовка бирәм. Син дигәндә әзер барысына, алларыңа басып күзеңә кара. Яратам дип әйтәм каршыңда, барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Синең өчен
Nazlar taşıyanda menip gidem biye gürlerge ömür boyu seni yaratırga söz biremin şaşıp siyerge parlap barik ömür yılgasında yüzgen kibik bulik kimeden mehabetten dehit taşıttırsın ömür kızı bizge jitse de canım sine bikte Süyudin gözünde yüzük biz Yüreklerde birge kuşuldular Balkıp dura bizning yüzümüz Parlap barik gönül yılgasında yüzgen kibik bulik kimeden mehabetten dehit taşıttırsın ömür kızı bizge jitse de parlap barik ömür yılgasında yüzgen kibik bulik kimeden mehabetten dehit taşıttırsın ömür kızı bizge jitse de mehabetten dehit taşıttırsın ömür kızı bizge jitse de ömür kızı bizge jitse de Ildar Ahmetovga rahmat. Biz davom etamiz. Do'stlar, ham muzikal buyuklikning oldag'i bosqichida legendar jurchimiz Hamduna Temirg'aliyeva. Jurchi so'zin g'adatdagicha qisqa ham usto tutdi. Har zamonning o'zki deganday g'adatlar da o'zgaradi. Hozir selfie populyar bo'lg'ach, nega hali onga qarshi bo'lgan? 21-asrda yashaymiz. Har vaqt olg'a otlarga kerak deb bildirdi Hamduna Temirg'aliyeva. Legendar jurchining so'zlari bilan kelishni mumkin tugul. Hozir so'zni Hamduna Temirg'aliyevaga beraylik. İxtibar ekranlara. Düşüme giresin dağlarda Hıyanet başısı canlarda Kaptadın saksıyı hislerin işledin Sirkem işledin Balbalar nikili dağlarda Bir kim yok halimde ağlarga Uynaqlap jil girdi varağım Eni dava toysun yarama
қалсам да көмерге Бұлбұллар некеуі таңнарда бір кем yok хәлемне аңларға ойнақлап желкерді ораған Әне дауа томимсың яраман Kişken ipmekler yabışmay Üzülüp sigenler yalgışmay Vakıdesin üzgenler kavuşmay Müğitten sinelim yazmışlar Бұлбұллар некеуі таңнарда бір кем yok хәлемне аңларға ойнақлап желкерді ораған Әне дауа томимсың яраман Tanımsın yarama Эстрадабызның үзенчәлекле дуэты Гүзәлия белән Хаким хит парадыбызга узган атнада гына килеп кушылса да, яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Җырчыларның әйтер сүзем калган дуэтын күп тамашачылар үз итте. Иҗади тандемның селфига карата фикере уңай. Гүзәлия башкалар төшергән фотога караганда селфины хәтта ныграк ташата. Хаким селфины сирәк ясаса да аңа каршы түгел. Иҗади тандем фото студияда креатив фотосессиялар ясарга ярата икән. Концерттан соң төшкән фотолар уңышлы булмый. Шуңа күрә профессиональ фотоларга өстенлек бирәбез дип сөйләде Гүзәлия. Гомеремнең ай кыяшсыз үткән көннәрен сине көтеп үксеп елап юшләнгән мамык мендәрен Сизәсеңме синсез йөрәгемнең дәрләп түгел баскып януын бәрәхәтен күрми бу дөньяда бу тормышта синсез калмам безнең ара Пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда безнең ара пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда Ишетәсеңме тавышымны минем өмөтемне үзмим көтәрмен Синең күзләреңә генә карап әйтер сүзе калган йөрәкнең безнең ара пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда безнең ара пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә
21 апрель көнне Казанның Пирамида концертлар залын татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасы гөрләтәчәк. Әлеге масштаблы телевизион шоу быел 3-нче тапкыр бөтен татар эстрадасын бер урынга җыя. Хит-парадыбызның алдагы резиденты Филюс Кахиров премияның номинантлары исемлегендә бар. Җырчыга уңыш елмаермы? Моны 21 апрельдә белербез. Нишләтим соң йөрәгемне сине ярата инде янса яна көйсә көя син дип җанада инде Şağında hislerimden yürüsün kebek Gurur bularımın kebekten Yalınmaz mında kebek Şul qarашыңны Bulmay şul күрмей түзеп Яратасың да кебектен Яратмайсың да кебек Шағында hislerimden yürüsün kebek Şul qarашың Akılımdan yazdıra Yalındırıp yürüleri Yüreğimni yandıra Onu diysem unuturman Yaratsam yaratırman Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırman Unut diysem unuturman Yaratsam yaratırman Şiller bulup irkelerimi Jır bilen yuvatırman Şiller bulup
yalarım Şerdiler yuvatırma Şerdiler yuvatırma Хит парадыбызның икенче урынында «Әллә син, әллә мин» җыры белән Илмира Сөләйманова. Җырчы музыкаль биеклеккә 2 атна элек кенә кушылса да хит парадның лидерлары рәтендә. Ят шикелле Кочаклап якыннан Белмим битеңне Йөрәкне йөрәктән Айырасы булгач Көзге яңгыр юа Исмеңне Әллә син, әллә мин Әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Әйтче язмыш безне Айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Әйтче язмыш безне Айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Ашы күзләрнең дә җилләре тынмады Безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады Күктән инде хәзер болытлар таралды Безнең йөрәкләр яралы Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Нигә соң, нигә без кавышкан Музыкаль биеклекнең абсолют лидерын белер вакыт җитте дуслар. Бу атнада биеклекнең иң өстендә Айгөл Рәхимова. Син янымда булганда дип җырлаучы Айгөл элек селфины бик күп ясаган. Хәзер исә җырчыны бу шөгыль туйдырган һәм ул фотога сирәк төшә икән. Кыскасы, хәзер сез Айгөл Рәхимованың селфиларын еш күрә алмыйсыз. Сезне музыкаль биеклек хит парадының бу атна җиңүчесенә бирәм. Котлыйбыз һәм карыйбыз.
Yurak mahabbatte suyusiz nozlab qol Suyularing ixlos bo'lsa qol menim yonimda Suy meni tag'inda Men baxtli bu dunyoda Sen yonimda bo'lganda Qol menim yonimda Suy meni tag'inda Men baxtli bu dunyoda Sen yonimda bo'lganda Men baxtli bu dunyoda Sen yonimda bo'lganda Шулай итеп, тагын бер атнага нәтиҗәләр ясадык. Музыкаль биеклек хит парадында сезнең белән күрешүне көтеп, мин Ранил Нуриев бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән, сау булыгыз. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.